Эфирден алқар вақты студияда Алсу Нуриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Весь народ, который здесь живет в округе, не должен облучаться. Мы против вышек. У нас никто об этом не спрашивал. Бейік Монара. Түбен мақтама халқы керезлі ілімте вышкысына қаршы. Как вы считаете, это позволительно? То, что учитель относится предвзято к ученику, потому что я сама столкнулась с этой проблемой. Бұршыған сұрауларыны көтерді. Бүгілме район башлығы яшөсмірлер білен ашықтан ашық сөйлешті. Дүрсүңгін әйткәндә, минем көңілім болып, бүгін отырам, чөнки профессионал дәрәҗәдәге яшьләребез күп. Тұрмыш исәнме? Әлмәттә Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби музыкаль фестиваль узды. Холық шиста хауа һәм қорқынышсыз мөхит үшін күрәші. Түбән мақтамада яшәүчеләр һәм илемтәшләр арасында конфликт башланып киткән. Сәбәбе торак йортлар һәм балалар мәйданчыгы янында кәрәзле илемтә вышкасы урнаштыру. Ондагы нурланыш сәламәтлек өчен борчылырга сәбәп, ә халык аларның фикере белән беркем дә кызыксынмаган ди. Килеп чыккан низакның шишелешен Алсу Әхмәтҗанова белә. Түбән мақтамада яшәүчеләр әйтүенчә, әлеге телефон вышкасын кичә төзи башлаганнар һәм бүгін дә аның эше беткән. Алар әйтүенчә, бу инде законны бузуга керә, чөнки рөхсәтне яшәүчеләрдән алмаганнар. Вот дом Первомайская, 68А. Да, вот здесь детская площадка. Вот здесь это происходит. Түбән мақтама халкы өчен 22 гыйнвар иртәсе төзелеш техникасы тавышыннан башланган. Кәрәзле элемтә вышкасын монтажлау торак йортлар янында. Балалар уен мәйданчыгыннан 30 метр ераклыкта башланган булган. Яңа күрше барлыкка килү кешеләрдә аңлашылмаучанлык тудыра. Это что вообще такое? Я против всех вышек. Мин торак зонада урнаштырылган бу вышкага каршы, мин балалар мәйданчыгы янында урнаштырылган вышкага каршы, матур парк ясап һаваны чистарта алырлык агачлар утыртыр урын булдырыр идем. Районда яшәүче бөтен халык нурланыш алырга тиеш түгел. Безгә бу турыда беркем дә бернәрсә дә әйтмәде. Весь народ, который здесь живет в округе, не должен облучаться. Мы против вышек. У нас никто об этом не спрашивал. Түбән мақтаманың бу яңа районын экологичка дип атыйлар. Йортлар янында шундый вышка урнаштырылгач, бу нинди экологик чиста район булсын инде дип зарлана мактамалылар. Алар бу объект төзелгәнче җыелыш җыеп безне алдан кисәтеп куярга тиешләр иде диләр. Борчыган төп нәрсә нурланышның сәламәтлеккә зыян салуы. Мы просто переживаем. Без балаларыбызның сәламәтлеге өчен, үзебез өчен дә, өлкән буын өчен дә борчылабыз, чөнки булар барысы да өйрәнелмәгән. Бу нурланыш, без микроволновка астында яшәргә теләмибез. Это все не изучено, это облучение, и мы не хотим жить как под микроволновкой. Билгеле булганча, бу мәйданчыкка карата яшәүчеләрнең үз планнары булган, ләкин хакимияттән рөхсәт ала алмаганнар. Удивлен тому, что здесь хотели поставить на данном... Монда без үз көчебез белән балалар футбол уйнау урынын оештырырга уйлаган идек, мөрәҗәгать иттек башлыкка, рөхсәт бирмәделәр. Ә монда 2 көндә беркемгә хәбәр итмичә шундый объект төзелде. Разрешения особо не давали нам. Конкретно еще ответа не поступило, но тут приехал домой и смотрю, здесь никого не уведомив, построился такой объект. Халык белән очрашудан соң бу сорау белән без шәһәрнең башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Россия Федерациясының 1300 номерлы һәм 416 номерлы Татарстан Республикасы карары белән элемтә вышкасын урнаштыру өчен урын бирү һәм аннан баш тарту өчен нигезләмәләрнең тулы исемлеге каралган. Якындагы балалар мәйданчыгы вышка кую өчен комачаулый дигән язма юк. Халыкның фикерен ачыклауда каралмаган. Объект муниципаль җирдә урнашкан. Ростехнадзор җиһазларны монтажлаганнан соң үлчәүләр үткәрә һәм куркынычсызлык нормалары һәм санитар нормаларга туры килү турында нәтиҗә ясый. Алсу Әхмәтҗанова, Лия Моратова, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәр судында төзелештә яисә башка эшләрдә саксызлык аркасында кеше үлеменә китергән куркынычсызлык кагыйдәләрен бозу мәддәсе буенча эшне карау дәвам итә. Гаепләнүчеләр эскәмиясендә цех начальнигы һәм кран машинисты. Чираттагы утырышта суд фаҗига булган кич турында тулырак сөйләгән шаһидларның күрсәтмәләрен тыңлады. Ваша личность также была установлена после предыдущего судебного заседания. Ваши анкетные данные не поменялись? Нет. Повторного выяснения ваших прав не требуется? Нет. Узган елның 11 мартында Әлмәт районында урнашкан җитештерү объектында бәхетсезлек очрагы була. Автокран металл турбаларны бушатканда хезмәткәргә торба төшә. Алынган җәрәхәтләрдән 1975 елгы ир-ат урында ук вафат була. Я точно не скажу, но
Эшкә тотынырга кем команда биргән, йөкләү зонасы тиешенчә әзерләнгән һәм киртәләнгәнме, йөкне беркетү һәм күтәрү кагыйдәләре үтәлгәнме, эшчеләргә инструкция үткәрелгәнме һәм кирәк рөхсәт булганмы. Прокурор һәм адвокатларда сораулар күп. Шаһитларның күрсәтмәләре булган хәлнең картинасын күз алларга ярдәм итте. Машина сколько приехала? Где-то. 5, наверное. Так, до 12 часов, да, до обеда? Да. Приехала сколько машин? 5, да? Ну, около 5. Бу күрсәтмәләр гаепләнүчләрнең гамәлләре һәм килеп чыккан нәтиҗәләр арасында бәйләнешне билгеләү өчен аеруча мөһим. Вот этот крюк на кране, который висит, вы его вешали или как? Нет. Он был? Да. То есть вы когда залезли на трус, чтобы, значит, когда вы порядок приводили его, все это уже было, да? Что именно было? Вот паук уже висел этот или нет? На кране. На кране? Да. Да, он был, он уже, получается, кран, под которым был. Бу көнне барлык шаһитләрдән дә сорау алып булмый. Суд утырышында тәнәфес игълан ителә. Киләсе утырыш 9 февральгә планлаштырылган. Бөгелмәнең яшьләр сараенда Татарстанда беренче балаларныкы булмаган сөйләшү узды. Чара барышында яшьләр Бөгелмә районы башлыгы һәм шәһәр мэры Дамир Фаттаховка үз сорауларын бирә алды. Очрашуда шулай ук Татарстанда беренчеләр хәрәкәте җитәкчесе Тимур Сөләйманов та катнашты. Утырыш видеороликтан башланып китте. Анда яшьләр шәһәр урамнарында Дамир Фаттаховның үз яшьләрендә ничек булуын, аның балачагы һәм яшьлеге нинди булуын, аның нәрсә белән мавыгуын, мәктәптә ничек укуына кагылышлы сорауларга җавап бирделәр. Как вы считаете, это позволительно, то, что учитель относится предвзято к ученику, потому что я сама столкнулась с этой проблемой и хотелось бы узнать ваше мнение на этот счет. Конференцияга 12 яшьтән алып 18 яшькә кадәрле яшүсмерләр җыелды. Беренчеләр хәрәкәте җитәкчеләре сүзенә караганда, әлеге очрашу мәйданчыгы яшьләр һәм район башлыклары арасында диалог өчен ачык булачак. Мы запустили новый формат, назвали его... Без яңа форматны эшләтеп җибәрдек. Яшүсмерләрнең район башлыклары белән очрашуы. Пилот районы Бөгелмә. Бу очрашулар җитди темаларга сөйләшү булып тора. Иң кызыклы сорауларның авторларын бу очрашуга чакырдык та инде. Район башлыгы белән очрашуга әзерлек 1 ай элек башланган. Махсус телеграм ботына балалар һәм яшүсмерләрдән 90ннан артык сорау килгән. Иң актуаль темалар арасында мәктәпләрдә 5 көнлек уку форматы, паркларда Wi-Fi булуы һәм җәйге эш өчен мөмкинлекләр тудырылуы булып торды. Вопрос, какие есть трудоустройства? Җәй көне эшкә урнашу мәсьәләсен күтәрдем. Чөнки каникулда эшкә урнашып акча эшлисе килә. Я подготовила вопрос. Мин спорт комплекслары турында сорау әзерләдем. Чөнки Судва районында яшим һәм Бушидога аннан барырга ерак. Шуңа күрә үзебезгә якынрак булсын өчен инде спорт комплексның. Какой будет Бугульма через 5-10? 5-10 елдан Бөгелмә нинди булыр дигән сорау бирдем. Чөнки мин үз һөнәремне сайладым инде. Мин Татнефтьне бик яратам. Һәм мин шәһәребездә уку өчен мөмкинлекләрнең күбрәк булуын, аннары Татнефтька инде эшкә керүне дә телим. Яшүсмерләрне борчыган сораулар күп, әмма вакыт чикләнгәнлектән аларның кайберләре Бөгелмә елгасы яр буен төзекләндерүне гамәлгә ашыру, җәмәгать транспорты, уку йортлары турындагы сораулар, экология һәм куркынычсызлык темалары җавапсыз калды. Бу сорауларга яшүсмерләр киләсе очрашуда җавап алачак. Аны якын тирәдә, зуррак форматта оештырырга вәгъдә иттеләр. Айсылу Миннибаева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Салкыннарны эретерлек жылы бәйрәм. Югары нефть мәктәбе уздырган Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби-музыкаль фестивальне әнә шулай атарга була иде. Анда катнашу өчен оештыручылар 200дән артык гариза кабул иткәннәр. Бәйге җырчылар һәм нәфис сүз осталары арасында узып, гала концерттан тәмамланды. Саҗидә Сөләйманова исемендәге Тормыш исән әдәби-музыкаль фестивале әлбәттә 2006 елдан бирле уздырылып килә һәм ел саен ул Татарстан төбәкләреннән йөзләрчә катнашучыларны бер тормыш иҗат девизы астында берләштерә. Бу ел шагыйрә һәм прозаик Саҗидә Сөләйманованың тууына 100 ел тулачак. Фестиваль шул датага һәм республикада нефть сәнәгате өчен белгечләр әзерли торган беренче югары уку йорты барлыкка килүнең 70 еллыгына багышланган. Бу фестиваль бәйге генә түгел, татар әдәбияты классигы шагыйрә Саҗидә Сөләйманова иҗади мирасының тере дәвамы. Ул әлбәттә күп еллар әдәби берләшмә белән җитәкчелек иткән Сөләйманова кебек яңа яшь талантларны ачарга тиеш, ди оештыручылар.
В первую очередь он был создан для того, чтобы увековечить ее память. Беренче чиратта ул аның истәлеген мәңгеләштерү өчен булдырылган. Ул чыннан да иң талантлы шагыйрә. Аның шигърияте бик матур, ул уникаль ханым. Аның ире Әдип Маликов та уникаль. Хәзер аларның улы Әнвәр Маликов, килене Асия Маликова белән дә уникаль. Ягъни бу династия турында сөйләргә кирәк. Безнең яшьләр ишетергә тиеш булган уникаль кешеләр династиясе. Моннан тыш фестиваль бөек татар мәдәниятен пропагандалау өчен оештырылган. Фестиваль создан для того, чтобы пропагандировать нашу великую татарскую культуру. Бәйгенең әдәби өлешендә 2 номинация: нәфис сүз һәм әдәби иҗат. Анда катнашучылар да иң күбе 140 кеше. Кемдер килеп, кемдер читтән торып форматта көч сынаша. Вокалистлар исә 5 номинациядә чыгыш ясады. Фестивальнең 2 көнендә дә жюри әгъзалары катнашында ачык түгәрәк өстәл узды. Анда осталар тавыш, сулыш һәм интонация белән эшләү серләрен ачты. Бер бөтен сәхнә образы булдыру турында сөйләде. Текст һәм музыка белән эшләү буенча гамәли киңәшләрен бирде. Мин башлаган идем урта баллар куеп, һәм инде миңа мәҗбүр булдык. Мин мәҗбүр булдым куярга ахыргы 5 номерга югары балл. Чөнки дөрестән дә бар безнең менә һәрбер этапны алсак, алар бөтенесе профессиональ уровеньда. То есть вокал беренче чиратта без монда вокалны гына карыйбыз сәхнәдә тотышны, карыйбыз эмоцияларны, барсында тикшерәбез. Дөресен генә әйткәндә, минем күңелем булып менә бүген утырам, чөнки профессиональ дәрәҗәдәге яшьләрбез күп. Монда очрашулар иҗади үсеш өчен шәп киңлек ди катнашучылар. Азнакай егете Камил Кашапов мисал өчен бәйгедә 2 жанрын берләштергән. Гармунда уйнап, авторның әсәрен укыды. Ул җиңүче дә. Бу юл минем күбрәк гармундан башлангандыр. Чөнки минем бабай бик яхшы итеп гармунда уйный иде. Иң якты номерларны гала-концертта күрсәттеләр. Сәхнәдән эстрада вокалы, автор җыры, халык вокалы, халык җырын стилизацияләү, патриотик җыр номинацияләре лауреатларын бүләкләделәр. Вокаль юнәлешенең абсолют җиңүчесе итеп Әлмәт музыка көллияты студенты Регина Черникова танылды. Рәдифә Нагманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда иҗат мөмкинлекләре шексез. Әлмәтләргә үзеңне төрле өлкәдә сынап карарга да, сынаучыларны бәйләүче, тамашачы булырга да мөмкин. Узган ел ахырында Әлмәт иҗтимагый үзәгендә ачык остаханәләр резидентларының уртак күргәзмәсе ачылган иде. Хәзер биредә шул эшләрне күмәк карау бара. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә урнашкан Әлмәттәге ачык остаханәләрнең чираттагы нәтиҗәсе буларак оештырылган күргәзмәсе вакытында резидентлар медиация уздыралар. Бүген без үзебезнең иҗат төркеме белән әлеге медиациянең катнашучылары булырга булдык һәм андагы булган мәгълүматны эштән катнашучылар буларак күзәтәбез. Это объект называется СНТ «Всегда-всегда». СНТ – это садово-некоммерческое товарищество, то есть огороды, которые, не знаю, частные огороды, объединенные территории, находятся на одной территории. Күргәзмәне күмәк карау медиация формасын шулай атарга була. Әлмәттәге ачык остаханәләр резиденты Дина Нургалиева җитәкчелегендә бара. Журналист, гид-экскурсовод, рәссам булган Дина бу күргәзмә өчен ташландык бакчалар буенча эш башкара. Шуңа күрә күргәзмә белән танышуда шуннан башланды. Изначально я каждый раз, когда смотрю на эту работу, я вспоминаю, что это такой прием жанр в литературе, коробочный сюжет, то есть каждый раз там что-то новое происходит, разный сюжет, но все это объединено в одно произведение. Күргәзмәне караучылар күп түгел, булай яхшырак тәледи оештыручылар. Чөнки зур булмаган даирәгә үзара танышырга, аралаша башларга, теге яки бу эшкә карата фикереңне белдерергә җайлырак, диләр. Не знаю, я вот вижу, сразу вспоминаю, как вы его делали, как там перебирали деревяшки. Әлмәттәге ачык остаханәләр кураторы Анастасия Степанова үзе дә тамашачылар арасында. Медиация вакытында ул кураторлыктан тамашачы роленә чыгарга җай эзли. Ягъни мәсәлән, хезмәтләргә оештыручы буларак түгел, кулланучы буларак яңа караш табарга маташа. Шулай да тамашачы образынан беразга булса чыгарга туры килә. Мәгълүмат эзләү максатыннан аны әңгәмәгә чакырабыз. Для того, чтобы развивалось современное искусство. Заманча сәнгать үсен өчен тамашачыларның фикере бик мөһим. Шуңа күрә медиация формасын без һәрвакыт күргәзмә кысаларында, сәнгать турында сөйләшүләр кысаларында кулланабыз. Бу форма ул экскурсияләрдән төп геройларның тамашачылар үзләре булуы белән аерыла. Становятся сами зрители.
Медиация форматындагы очрашудан безне алдагы эшләр бүлдерде, анда азагына чаклы катнашкан әлмәтләрне күргәзмә объектлары аша үзеңне эзләп табу һәм рәсем формасында асылыңа төшенү кебек кызыклы эксперимент көтә иде. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Геракл клубы боксчылары Татарстан Республикасы беренчелегеннән кабат җиңү белән кайтты. Команда копилкасында иң абруйлы турнирның алтын һәм призлы медальләре бар. Бокс спорт түренә читтән карасаң, ул агрессия чагылышы булып тоелырга мөмкин, ләкин Геракл клубына йөрүчеләр белә, ачу белән генә җиңү мөмкин түгел. Биредә табигый энергияне салкын исәпләү белән көндәшкә юнәлтергә өйрәтәләр. Һәр медаль артында йөзләгән сәгать тренировка һәм җиңү теләге тора. Егор Аполлонов күп турнирлар җиңүчесе һәм призеры. Ул боксны аның характерына туры килүен таный. Шуңа күрә 4 ел элек бу спорт түренә килгән һәм бүген дә шөгыльләнә. В боксе самое главное – характер. Много тренироваться, не пропускать тренировки. Алихан Мөхетдинов һәм Синан Инджаев та бокс буенча Татарстан Республикасы беренчелегендә призерлар рәтендә. Синан 3нче урын алган, ә Алихан беренчедә. Первый раунд всегда мы изучаем, то есть мы рассматриваем, как соперник работает. Второй раунд мы уже включаемся, ну и третий надо уже дорабатывать. Третий – это самый важный раунд для боксера. Всегда с детства мечтал заниматься боксом, постоять за себя, проявить характер, силу воли. Балалар устазы Марселя Газарян бокс беренче чиратта үз өстендә эшләү ди. Әлеге спорт түренең нигезе режим, үз-үзеңне контрольдә тоту һәм көндәшеңне хөрмәт итү. В составе сборной команды Татарстана Безнең җиңүчеләр Казанда узачак Татарстан җыелма командасы составында хәзер Идел буе федераль округы турнирына әзерләнәчәкләр. Ярышлар 9 февральдә Пермь шәһәрендә узачак. Шуңа күрә безнең боксерларның безнең шәһәрне тәкъдим итүе һәм республикабызның данын яклауы бик куандыра. Наш город, наш боксер в легком весе, 48 весе, будет представлять наш город и защищать честь нашего города, нашей республики. Геракл бокс клубында бүген 200-дән артык бала тәрбияләнә. Аларның яшь аралыгы 7 яшьтән башлап 23 яшькә хәтле. Кызы егетләр арасында берничә кыз бала да бар. Тренерлар кызлар белән аерым шөгыльләнә. Монда барысы да исәпкә алына. Физиологиядән алып психологиягә кадәр. Асыл Ахмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.